Камал театрының 2022 елға төп нәтижелері. Театрда төп вақиға әлбәттә премьералар. Узган ел Илтүзәр Мөхәммәтгалиевнең «Киек каз юлы» шигъри музыкаль спектакле, Фәрит Бикчәнтәевнең «Мәхмүд Галәү» әсәрләре буенча сәхнәләштерелгән «Булганчык еллар», «Мөһаҗирләр» спектакле, Айдар Жаббаровның «Кокимитани» пьесасы буенча «Көл» һәм Әмирхан Геники әсәре буенча куйган «Рәшә» спектакльләре белән тарихка кереп калды. Шулай ук 2022 елда театрның баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәевнең юбилее билгеләп үтелде. Шушы истәлекле дата уңаеннан режиссер турында яңа китап дөнья күрде. Фәрит Бикчәнтәев «В поисках свободы» дип аталган документаль фильм төшерелде һәм ул Культура каналыннан күрсәтелде. 2021 елда игълан ителгән театрның яңа бинасына архитектура концепциясын эшләү халыкара бәйгесе җиңүчеләре дә 2022 елда билгеле булды. Нәтиҗәдә, киләчәктә төзеләчәк Камал театрының яңа бинасы проекты сайланды. Июнь айында төрки халыкларның 7-нче Нәүрүз театраль белем бирү форумы үтте. Форумның хедлайнеры Россиянең иң популяр театрларының берсе Евгений Вахтангов исемендәге Дәүләт академия театры иде. Сентябрь айында Камал театры «Булганчык еллар», «Мөһаҗирләр» спектакле белән Санкт-Петербургта 13-нче халыкара Александринский театр фестивалендә катнашты. Ноябрь айында Уфада күптән көтелгән гастрольләр узды. Театр Башкортстанга соңгы еллардагы премьералардан торган 8 спектакль алып барды. Узган ел күңелсез вакыйгалары белән дә хәтергә уелып калды. Россиянең атказанганы, Татарстанның халык артисты Наил Дунаев һәм Татарстанның халык артисткасы Раушания Юкачева арабыздан. Театрның аерылгысыз өлеше булган Шәрык клубы комплексында берничә дистә төрле форматтагы чаралар узды. Фильмнар күрсәтелде. Лекциялар, иҗади очрашулар, мастер-класслар, музыкаль шигъри кичәләр оештырылды. Шулай итеп, Шәрык клубы үз йөзен булдырды. Декабрьдә яңа татар пьесасы бәйгесенә йомгак ясалды. Жюри тарафыннан иң яхшы дип табылган пьесалар бүләкләнде. Бәйге драматургиядә яңа исемнәр ачты.